Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Шамионова Нурия Файзрахмановна да каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Рәйхана Яхьяовна, Самара шәһәреннән улы Азат килене Нәркизә, Иске Яндукадан апасы Фәридә тормыш иптәше Аюб, Әлмәт шәһәреннән уллары Камил гаиләсе белән, Ульяновск шәһәреннән Ренат гаиләсе белән, Уфадан абысы Рөстәм тормыш иптәше Флора, Самарадан балалары Альмира һәм Эльвира гаиләләре белән, Мәскәүдән сеңлесе Рәйсә тормыш иптәше Саша кызы Әлфия, Вязовый авылыннан кыда-кыдагылары кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле балам, газиз әнием, кадерле кардәшебез, апабыз һәм сеңлебез җылы Ташкент шәһәрендә 60 ел элек якты дөньяга аваз салды. Бары 7нче сыйныфта укыган чакта без туган якларыбыз Яңа Терешка авылына күчеп кайттык. Әлеге авылда мәктәпне тәмамлап, ул Самара шәһәрендә экономист һөнәрен үзләштерде. Югары белемле белгеч үзенең хезмәт практикасын Себер якларында узды. Дәрәҗәле белгеч буларак авылда озак еллар администрациядә алмашсыз экономист булып хезмәт итә. Балакаем, сиңа да 60 яшь тулды. Үзең ярты гасыр гомердән артык яшәп киләсең бу җирдә. Шуңадыр да минем йөзләрне сырлар басып, куллар сөялләнде. Минем дә матур картлыгым җитте, Аллага шөкер. Син гомере буе балам минем иң олы таянычым булдың. Хак Тәгалә миңа сине картлыгымның терәге булып тудыргандыр. Яраткан әнкәем, рөхсәт ит сине матур бәйрәмең белән ихластан котларга. Бу минем дә бәйрәм. Чөнки син җир шарында минем өчен иң олуг, иң кадерле зат. Ялгыш сине рәнҗеткән булсам, бүген гафу үтенәм. Сине бик яратам һәм хөрмәт итәм. Фәрештәләр җаным икән синдә. Бик пак, ару синең күңелең. Шуңадырла җыр-моң булып уза әкрен генә синең гомерең. Әнкәем, рәхмәт җылы назың биреп, мине иркәләп сөйгәнгә. Иң татлы җимешем син диеп, нык кышып, бер үбеп киткәнгә. Гомердә дә әнкәй онытмамын миңа кылган изгелегеңне. Кайтарырмын мең яхшылык белән сиңа әнкәй игелегеңне. Бәхетле бул, туган көндә генә түгел, алгы көннәрдә дә. Синдәй матур кеше туа җиргә бары тик бер, бик күп меңнәргә дә. Яраткан, сөекле, кадерле сеңелең һәм апабыз. Бүген без сиңа ихластан таза, исәнлеккә төренгән бәхет эшенә күмелгән гомерләр телибез. Раббым, киләчәктә дә тынычлык, эшеңдә уңышлар сине көтсен. Каршыңда бернинди киртәләр очрамыйча, булган хыял максатларың барып ирешергә язсын. Бер карыннан апам туып үстек, тик син миннән бик аз алдарак. Бер әнкәйнең сөтен имеп үстек, тик син миннән бик аз елгыррак. Әнкәемә рәхмәт, апа бирде, сиңа сеңел бирде бик ялак. Бәләкәйдән мине карап йөрттең, әле дә син миңа күз кылак. Шат-шат килеш сугышкан чакларның көлкеләре җитә бүгенгә. Синең арттан тыпырдашып үскән сабый чаклар килә күңелгә. Хылык кыяфәтләр аерылса да, тамырларда бер ук канага. Минем күңел сине сагынганда, синең йөрәк сеңелем дип кага. Рәхмәт сиңа, ни булса да мине үзең кебек якын күргәнгә. Әнкәемә рәхмәт, сиңа сеңел, миңа шундый апа биргәнгә. Рәхмәт сеңелем, бу дөньяга туган өчен, ата-анага михрибанлы бала булган өчен, балаларны бала итеп, туганнарны туган итеп күргән өчен. Рәхмәт сиңа яши белеп яшәгәнең өчен, кайгы хәсрәт, авырлыкны җиңә алган өчен, кирәк чакта гафу итә белгән өчен, авыр чакта ярдәм кулы сузган өчен. Рәхмәт сеңелем, әни кебек булган өчен, аның кебек чын йөрәктән яратканың өчен, кылач җәеп, якын итеп каршы алган өчен. Туганнарга үрнәк була белгән өчен. Киләчәктә якты тормыш, сәламәтлек, бул бәхетле, озак яшә зинһар өчен. Хөрмәтле Нурия Файзрахмановна, юбилей бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Ömür uza, ölmek tuza, yıllar burazna sıza. Bal kuva koy bir kişiler, bir-birsin uza uza. Sinen de kala bu dünya, ol minnen de kalaşak. Her birimiz bir gün Huday karşısına barışak.
жаннарда. Biz Xudaydan baylık tügel, sağlık sırık tağınardan. Senden de qala bu dünya, ol mindən de qalaşaq. Her biri bizi bir gün Xuday karşısına barışaq. Senden de qala bu dünya, ol mindən de qalaşaq. Her biri bizi bir gün Xuday karşısına barışaq. Решат, ты знаешь, как я тебя сильно люблю? Не было еще ни одного дня, чтобы я сомневался в своей любви. Матурам, başarılı. Hoş. Nasıl kursunlar öyle, как я тебя люблю? Бар dünyada her kimning de nasip bo'lgan ilishi. Xudo yozganından eli uzalmagan bir kishi. Senden de qala bu dünya, ol mindən de qalaşaq.